Сөләймәннән язган Шәүкәт абый әлифбасыннан сезгә кисәк тәкъдим итәбез. Андерсон бүләге дә бар, Алиш бүләге дә бар, Тукай бүләге иясе. Моа итсең игътибар. Үзе ушундый гади балаларына ярата. Малай кызлар шәбелиян ярата ойрата. «Ну кем турында сөйлисез?» дип сорарсыз миннән сез. Әйтеп тә торасы юктыр, аны яхшы беләсез. Ваемлы бик, ихтирамлы, үз итә һәрберебез. Шәүкәт абый Галиевны абруйлы шагыйребез. Гаҗәеп шигырьләр тыңлап, бераз утырыйк әле, нәфис китаплары белән күңелне тутырыйк әле. Дус кирәк дип йөрек. Кеше килгән урамда, аның белән уйнармын дип улны яклар дип. Сүз бара ни турында? Ерак, бер дигездә яшәгән ди акула. Шулмый усал булган ди ул, бер нәрсәне йоткан ди ул. Аның белән ни була? Елка бәйрәме урысча, бездә аталар чыршы, чыршы хәлә шигырендә. Шәүкәт абый без әйтә, хәлә түгел бик яхшы, нигә алай ди икән? Җиләдем агачны сиңа ничә яшь, дип сорагач, яшеңне белерсең, диде, бу җырларны санагач. Җимешләр пешкән була, җимешләр кипкән була, бер кипкән җимеш исе. Ышанмыйсыңмы? Сорам. Шәүкәт абыйдан кара. Снаряд торбасының комлы су чыга ташып, мин инде сәгатьләр буе карап торам тырышып. Эшләр бара кызганча, торбадан чыга таулар, Шәүкәт абый язганча. Иң беренче сез ни дисез? Иңдә ни булган чакта, ул бик таныш, бик якын да, иң нурлы да, иң җылы да. Сөйләп бирсә шул хакта. Если Костокина сфотографируем.